Рахмаева Гөлҗиһан Якуб кызын 80 яшьлек олы гомер бәйрәме белән иң өлкән оныгы Алиса, кияве Әнвәр, кодагые Нурия, оныкчалары Илнур, Расим котлап шулай ук җылы теләкләрен җиткерәләр. Әнием урынына калган иң кадерле кешемне котлап китер алдымнан. Аның җырларда җырланганча моңсу һәм шул ук вакытта шатлык тулы гомеренә дә күз салыйк. Әбиемнең бала чагы бик авыр булып уза. Әле яңа гына илебездә дәһшәтле сугыш башланган чорда ул якты дөньяга аваз сала. Кызганычка каршы, язмыш дигәннәре аны артык башыннан сыйпамый. Бик иртә ятим калып, асрау бала булып үсәргә туры килә аңа. Улыгайгач та ул нужа арбасын тартудан туктамый. Газиз бабабыз белән 4 кыз бала үстерәләр. Хезмәте дә аның җиңелләрдән түгел, тимер юлында була. Кызганычка каршы 1995 елны бабабыз, әбиебезнең пар канаты мәңгелеккә бездән китеп барды. Сынык канат булып бу тормышта яшәсә дә, аның бер генә минутта ялгыз булганы юк. Күп санлы бала оныклары эш пешерергә бирмиләр. Мин үзем дә Ширклидә яшәгәнгә әбием янәшәсенә еш кына барып, әнием кочагына кергәндәй сыенам. Бик яратам Газизымны. Яраткан әбиебез, сөекле дәвәнием, рөхсәт ит сине бүгенге юбилейлы туган көнең белән котларга. 80 яшь, ул инде картлыкның түренә аяк атлау дигән сүз. Узган гомерең матур җыр сыман, күпләре сокланырлык. Туган кардәшләрең, дус ишләрең, күршеләрең сине яратып, хөрмәт итеп яшиләр. Бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе дә шул гына бит. Раббым, сиңа алда бик күп юбилейлар, саулыкта, исәнлектә каршыларга насыйп итсен. Ягымлы карашың мәңге безгә яшәргә көч, дәрт бирсен. Синең дугаларың ярдәмендә хәер-фатихаларыңны алып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Картлыгың ак оектай, ак мамык шәлдәй, аппак чәчкәдәй бик тыныч, тулы иман, аек акыл белән үссен. Мең рәхмәт булганың өчен, безгә ярату, сөю назы бүләк иткәнең өчен. Әбекәй диеп дәшәргә бар минем якын кешем. Аның гына киңәшеннән башлыймын мин һәр эшем. Хылкы күркәм, күңеле нечкә, йөрәге җылы аның. Имин атсын Газизыбыз алда килгән һәр таңың. Бала оныкларың сиңа меңләтә рәхмәт әйтә. Күркәм картлык кичерергә бу дөньяда ни җитә? Шәй табыны артларында күккә куллар шәясең. Һәр бер бала оныгыңа дуга кылып көясең. Я бер Ходам, бир саулыгын ягымлы әбекәйгә. Язсын безнең белән бергә 100 яшенә җитергә. Хөрмәтле Гөлҗиһан Якубовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Күркәм җыр бары сезнең өчен генә яңгырый.